Без бүген актан. Беребез актан, беребез карадан. Бу нәрсә? Бу инь-янь дигәнне аңлатаймы? Әйе. Ак һәм кара. Бу бу хатын-кыз ир-ат, әйме? Тагын нинди ниләр бар? Символикалар теге аклы-каралы. Көн һәм төн. Көн төн, әйе. Ләкин төн ак төстә, ой, төн, ой, көн ак төстә түгел ул. Сары. Шулай да бит инде яктылык дигән мәгънәдә. Башлыйбыз алайса. Монда бер нәрсә өстәлә. Хәерле көн, хөрмәтле Ассаламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать, яраткан тамашачыбыз. Әгәр дә хөрмәтле караучыларыбыз, шәһәребездә сезгә ошамый торган нинди дә булса урыннар бар икән, төзек төзексез булган, әйме, матур булмаган анда, бәлки җимерек юллар бардыр. Менә шул турыда сез рәхәтләнеп хәзер Моя Казань дигән бот аша гозерегезне калдыра аласыз. Әйме, һәм менә бу Моя Казань дигән бот ул эшли безнең Телеграмда. Бу бик тә уңайлы не әйме приложение. Бик шәп, беләсезме, теге ниндидер сайтларга кереп, анда сайтларга кереп, теркәлү узмыйча да, менә шушы Моя Казань дигән ботка гына керәсез дә, фотоларын кертеп, анда үзегезгә ошамый торган теге фикерләрегезне язып инде, әйме? Мәсәлән, җимерек юл икән. Су юк, кайнар су юк, әйме? Җылы бирмәделәр һәм башкалар, һәм башкалар, гомумән, ни ЖКХ белән Зарлана аласыз рәхәтләнеп. Менә шул. ЖКХ белән бәйле ни проблемаларны чишәрләр дип өметләнәбез. Ә мин минем бит шалтыратканым бар анда, Моя Казань. Мин аны башта мин уютный Казань дип хәтерлим. Моя Казань икән. Ә хәзер боты булгач тагын да җиңелрәк. Шалтыратканым булды. Зарланганым булды. Гозеремне Ура, эшләр, мин сиңа хәтта әйтәм, шул ук көнне эшләп бирделәр. Чынлап. Көндез шалтыраттым, кичкә таба кайнар су бирделәр. Сентябрьнең 9-ннан 11-нә кадәр Казаныбызда, мәркәзебездә бик тә грандиоз, шәп, текә һәм куәтле вакыйгаларның берсе узды, үтте китте. Бүген инде аларның ниләре, бүген җыялар бөтен ниләрен, әйме? Нур фестивале, медиа, ничек анда, ут фестивале, нәрсә генә юк анда, әйме? Егетләр. Шоу инде ул. Әйе, һәм тагын бер нәрсә әйтәсе килә, бу уникаль. Казаныбыз өчен уникаль күренеш, чара. Чара, әйе, һәм нәрсә горурланып әйтә алам, әлеге проектны, әлеге фестивальне минем дусларым ясадылар. Алар ишетсеннәр, аларга кирәк инде. Кара әле. Һәм Робертның дусларына сәлам. Һәммәсе дә именно менә һәрбер ясаган фестиваль монда, не, репортаж ясаганнар, алар бөтенесе дә рус телендә булды. Нурга багышланган, Нурга багышланган һәммәсе дә рус телендә. Монда мин татар телендә әйтим әле, әйме? Рәшит, Дидар, Юсуф, Коля, Саша, Полина, Джесси. Әгәр дә инде Осман, әгәр дә инде кемне әйтмәдем икән, үпкәләмәгез зинһар өчен. Сез текә шәхесләр, сез зур молодецлар, урысча әйтмәслек, вы большие молодцы. Роберт хәзер кемне атамады, шуларга бер стакан кәхвә алып бирергә тиеш булачак. Шамиль, Эльмир. Алмаз өчен. Алмаз. Барысын да искә төшерә башлады. Бөтенесен дә, егетләр, Нур фестивале, сез грандиоз чара ясадыгыз Казан өчен. Аның хәтта менә безнең артистларыбыз Ләйсән апа Рәхимова һәм Илтизар абый Мөхәммәтгалиев нәрсә дип әйттеләр? Нәрсә диделәр? Безнең Казаныбыз хәзер соры түгел, диделәр. Аңлыйсыңмы? Белмим, ничек әйме, менә белмим, Россия өчен ничек әйме? Андый ни чаралар күр ишеткәнем булмады әйме, андый чаралар турында. Ләкин менә Казан өчен, Татарстан өчен, әйдә Россия өчен дә бу уникаль фестиваль. Уникаль фестиваль. Бу икенчесе булды. Һәм нәрсә әйтәсе килә, әгәр дә инде былтыргы фестивальдә 102 медиа рәссам катнашса, аларны шулай дип атыйлар, медиа рәссамнар. Быелгы фестивальдә 152 медиа рәссам катнашты. Елдан ел арта бара. Елдан ел арта бара һәм локацияләр арта бара. Һәм локацияләрнең матурлыгын күрсәгез сез. Ул ут белән музыканың коллаборациясе таң калдыра. Белмим, анда. Ә беләсеңме, менә фантастика. Безнең шәһәрдә менә шундый уникаль фестивальләрне оештыручылар, ул үзебезнең талантлы егетләр булуы аеруча горурландыра, шулай бит? Ул бит ниндидер читтән чакырылган белгечләр түгел. Әйе, ул безнекеләр һәм тагын да нәрсәсе куандыра. Алар танышлар түгел, алар якын дуслар. Менә бит. Нур. Нур мәңгегә. Шулай дип калсын инде. Хакимият, хөкүмәт органнары 1 декабрьдән башлап социаль челтәрләрдә үз аккаунтларын булдырырга тиеш дигән хәбәр укыдым әле мин. Түрәләр дисең, безнең түрәләр, әйме? Әйе, әйе, әйе. Ишеттем мин дә аны. Әйе. Юк, моны бит инде күптәннән әйткәннәр, әйме? Менә хәтерлисеңме, Инстаграм буны булып алган бит, әйме? Аны шулай дигәннәр, ләкин монда 1 декабрь теге көннән-көн 1 декабрьгә якынлашабыз бит инде, әйме? Шуңа күрә менә тагын бу турыда искә төшереп алырга булдык. Бу инде беләсезме, алар белән элемтәгә керүне җайларга мөмкинлек бирәчәк. Шулай бит инде. Күпкә теге уңайрак булачак, әйме, тизрәк булачактыр дигән өметтә калабыз. Бәй, алар үзләре алып барырлар микән үз социаль не? Хәт кем алып барсын шунда? Мөрәҗәгать иткәч тиз генә җавап биреп, хәл итеп куйсыннар. Юк, шул алай булмыйдыр анда. Барыбер язачаклар. Гозерләр җыела барачак. Аларның замнары җавап бирәчәкләр. Үзләре түгелдер инде. Үзләренең вакытлары. Ә син беләсеңме, бер мультфильмны һичшиксез хәтерлисең син. Менә мин аның исемен генә белмим, әйме, Лишние люди дип аталамы шунда ул теге бер кабинетта утыралар тегендә. Начальник, замначальника, зампом, помощник помощника, заместитель пом-пом-пом помощника. Помпотех, помпотех, помощник по технике. Әйе, теге өч должность, өч вазыйфа биләргә тиешле кеше урынына тегендә 333 кеше утыра. Юк, мин моны бер кемгә дә теге нитеп төрттереп әйтү түгел. Йо, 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 юк. Просто шул мультфильм искә төшеп китте. Йо, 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 төрттерүе, төрттерү ул күренеп тора бит инде төрттерүе. Ләкин кемгә икәнен әйтмәде, төгәл әйтмәде. Төрттерәм менә. Миңа төрттергән әле, сиңа, сиңа төртәм. Инде мин алай бер түрә булып китермен әле, кем белә, әйме. Юк, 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 буласы килми, түрә буласы килми, юк, зинахар өчен. Соң син чакырмыйлар да бит әле, тукта. Кем, кем каян беләсең? Ну, ярар, күрербез. 9 сентябрьдә шул ук фестиваль ачылды, әйме? Нур фестивале. Һәм без яраткан, без һәрвакыт йөри торган театрларыбызның берсе, алдынгы театрларыбызның берсе, рәхәт театрларыбызның берсе Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Син күз алдына китер әле инде. 117 тапкыр үз сезонын. Зәңгәр шәл. Классик әсәр буенча инде, әлбәттә. Мин аның турыда аерым блог яздырдым. Һәм мин анда беләсеңме, вот нинди фикергә именно үз үземә шундый дигән нәрсә дип фикер алышты үз үзем белән әйме. Мәсәлән, мин әйтәм, ул бар инде, аны репортажда әйме ахырда. Менә мәсәлән, мин әйтәм, мин әгәр дә икенче елга Менә син хәзер тыңла әле. Икенче елга шулай ук 118 сезонны төшерергә дип килсәм. Әйе. Шулай ук төшерәчәкмен. Ул шул ук бер үк кадрлар, әйме? Шул ук бер үк актерлар, шул ук бер үк ниләр. Спектакль. Шул ук бер үк спектакль, әйме? Тукта, без бит аны караячакбыз, ә. Караячакбыз. Без аңа барачакбыз бит. Әлбәттә. Без бит аны барыбер эх, менә беренче тапкыр кебек караган кебек караячакбыз бит, әйме? Ну, менә карагыз, әгәр дә мин төшерсәм, сез карыйбыз бит инде, әйме? Ул, ул татар җанының, татар татарның баш миендә, менә мин нәрсәгә килдем. Татарның баш миендә шундый бер кечкенә генә бер тартмачык бар, әйме? Менә ул кечкенә генә, ул зур да була ала. Ул менә театр өчен җавап бирә. Аңлыйсыңмы син аны? Аны ачасың да, кара, ачасың да шулай, шүк, чыгарасың да шулай, ыргытасың, рәхәт ял итәсең. Син театр юнәлеше буенча белем алдың бит, әйме? Әйе. Бу Шуңа күрә мәхәббәте аеруча зур инде аның театрга. Һәм мин аны беләсеңме нәрсә дип атадым? Бу минем студент чагымның бишеге. Сәхнәдән татар теле яңгыраган театрлар. Алар рәхәт. Эм сизелдеме дә җылылыгы чыктымы? Рәхәт дигәч җылы белән, эм бергә. Рәхәт һәм җылы. Аңламый бу. Бу бит театр институтында укымаган. Бу бит. Бу бит. Зато журналистиканы бәрә бу эм кызы. Ах, әйдә дәвам иттерик зинһар өчен. Бу ничектер теге башыма сыя алмый. Үзе чибәр, үзе журналист. Кит моннан, алай була алмый бит инде. Ичмасам театр белгеченә дә укымаган диген. Әйе. Республика күләмендә ковид белән авыручылар саны арта бара һәм тәүлек саен аларның теге саны күбәя. Кабатланам инде, әйме, аларның саны күбәя. Күбәя, арта бара. Безнең Татарстанның Зәй районында хәтта инфекцион госпиталь дә ачып җибәргәннәр дигән шундый хәбәргә тап булдым әле мин бер көнне, беләсезме? Бу бит инде инфекцион госпитальләр ачарлык булгач, бу бит инде хәлләр бердә теге юанырлык. Ой, бу җүнсез вазгыять, дөресен генә әйткәндә, гарык булды мин аңа. Туйдырды. Икенче дулкыны китә микән, әллә өченче дулкыны түгел микән? Юк, ул безнең шул ук сезонлы грипп э, кебек авырулар рәтенә керә дип әйтәләр бит инде бу Ләкин катырак хәзер әйме ни аның. Зыяны һәм нирәк әйме. Авыррак. Куркыныч, куркыныч. Димәк, хәзер менә көннәр э, салкынайта башлаячак, әйме? Көннәр салкынайткан саен грипп, э, теге ютәл, борын тыгылуы белән бергә менә шушы коронавирус йоктыру куркынычы да бар. Күп кенә дәүләт учреждениеләрендә инде кергән җирдә ишек төбендә үк маска киюләрне э, сорыйлар. Димәк, бәлки безгә әле менә бу маскалар киюне кабат кайтарырлар да. Менә шул. Без бит инде узган атнада һәм тагын узган атнада Рубин турында сөйләдек бит инде. Һаман уен ахырында я бер гол керттерә, я ике гол керттерә дә уен тигез исәпкә тәмамлана. Аллага шөкер, э, кайчан өченче көн, кичә, кичәме өченче көн уйнадылар безнекеләр Эверест белән. Э, бергә икегә, бергә ике исәбе белән җиңеп, э, әлеге вакытта хәзер хәзерге вакытта икенче урында баралар. Красава күтәрелделәр биштән, икегә күтәрелделәр, дүрттән бишкә. Бер тапкыр җиңепме? Ике, өч тапкыр җиңеп, ике, өч тапкыр болай инде, дүрт тапкыр җиңеп. Соң тукталар, бер туктаусыз үзләренә генә керттерәләр әйтү. Әйе, шулай. Җиңделәр соң алар? Кичә менә, өченче көнне, кичә, әйе. Соң бер тапкыр җиңделәрме? Юк, бер тапкыр түгел, хәзер әйтәм, дүртенчесе булды инде. Һәм икенче урынга күтәрелделәр. Ике тапкыр җиңелделәр алар. Калган уеннары тигез исәпкә тәмамланган. Рубин, котлыйбыз. Әссәламегаләйкем, җәмәгать. Синең әйтер сүзең бармы тагын, ә? Юктыр, ә? Юк, юк, сау булыгыз. Әссәламегаләйкемнәр. Сау булыгыз. Төшмәймен. Әйтеп кенә төшермәс.